Әвәл заманда бер фақир кешенең бердән бер улы булган. Бу егет күлгә ау салып балык тотып ата-анасын шуның белән туйдыра торган булган. Көннәрдән бер көнне бу егет күлгә ау салган. Моның авына алтын балык эләккән. Алтын балыкны егет өенә алып кайткан. Бу егетнең алтын балык тотып кайтуын патша ишетеп, егетне үз янына чакыртып алган. Я, улым, әйт әле. Син чынлап та алтын балык тоттыңмы? Егет әйткән. Тоттым, дигән. Ул балыкны миңа китереп бир, дигән патша. Егет теләсә теләмәсә дә балыкны патшага китереп бирергә булган. Патша бер зур тазга су салдырып, балыкны шул тазга эченә җибәргә кушкан. Алтын балык суда йөзеп йөри башлагач, бөтен бүлмә яп-якты булды. Патша таздан күзен алмый, туктаусыз шуңа карап утыра. Балыкчы егетнең алтын балык тотып, патшага китереп бирүен ишетеп, патшаның вәзирләре бик тә көнләшкәннәр. Бу бала зурайып җитсә, безнең башка җитәр, дигән вәзирләрнең берсе. Аңа каршы икенче вәзир: бу егетне ничек тә булса яшь вакытында үтерергә кирәк, дигән. Бу егеттән ничек итеп котылу турында киңәшеп утырганнар да, шулай бер сүзгә килеп, без патшага алтын балыкка алтын су кирәк. Алтын балыкны тоткан егет алтын суда табып китерсен, дип әйтербез. Патша янына кереп, бу ике вәзир: алтын балыкка алтын су кирәк, падишаһым солтаным. Ул алтын суны кайдан алырбыз, кайдан табырбыз, дигән патша. Әлеге алтын балыкны тота алган егет алтын суны да табып китерер, дигәннәр. Патша егетне үз янына чакыртып алган. Я, улым, син алтын балыкны тота алдың. Инде хәзер аның өчен алтын суны да алып кайт, дигән. Ярар, китерермен, дигән егет һәм атасы анысы янына кайткан. Патша сине нигә чакырды? Дип сорадылар алар. Патша миңа алтын су табып китерергә кушты, диде егет. Эй, балам, син аны ничек табарсың инде? Китерсең дә кире кайтмассың, дип елый башладылар ата-анасы. Юк, кайтырмын, диде егет, торды да чыгып китте алтын суны эзләргә. Бик күп җирләр, бик күп илләр үтте егет. Юлда бер җирдә ашарга туктап утырды. Егет ашап утырганда, моның янына бер карт килеп чыкты. Балам, син кая киттең? Дип сорады карт. Мин, бабай, алтын су эзләп барам. Алтын суны эзләсәң, монда күп утырма, юлыңда бул, диде моңа карт. Синең юлыңда булыр бер дәрья. Ул дәрьяга килер бер пароход. Ул пароходка бәхетле кеше утырса, пароход дәрьяны бер сәгатьтә чыга. Ә бәхетсез кеше утырса, бер елдан чыга. Тиз бул, улым. Пароход килеп җиткәнче барып җитәргә тырыш. Егет тора да йөгерә. Барып җитеп пароходка кирип утыру белән, пароход кузгалып китә. Бер сәгать эчендә пароход дәрьяның икенче ягына чыгып җитә дә, яр буена барып туктый. Пароход йөртүчеләр шаккаталар бу эшкә. Бер елда чыга торган пароход бер сәгать эчендә чыкты. Берәр бәхетле кеше утырган булгандыр, дип уйладылар алар. Пароходтан сикереп төшеп, егет сукмактан китте. Бара торгач, егетнең исенә карт әйткән сүзләр килеп төште. Син пароходтан чыгып, уңга киткән бер сукмак белән бар. Бара торгач, егетнең исенә карт әйткән сүзләр килеп төште. Син пароходтан чыгып, уңга киткән бер сукмак белән бар. Бара торгач, бер елгага җитәрсең. Елганың яры биек булыр. Ул ярдан аска төшәрсең. Егет биек ярлы елга буена барып җитте. Уңайлырак җир табып, яр астына төште. Ярдан төшүгә егет
тылшығып, хәлсізленіп кетті. Біраз тұрғаш, егет суға қарап қойды. Онда бик матур бір қызны көріп алды. Башын көтерібірек қараса, жылғаның икінші яқ ярында бик матур бір қыз басып тұра. «Бұл яққа шық», дейді матур қыз. «Нешік шығайым?» дейді егет. «Секіріп шық. Бір сажынны секіре аласыңдыр бит». Егет секірді де, соның ар яғына шықты. Секіріп шығуы болды, матур қыз егетні келіп құшақлап алды. «И туғаным, сен екенсің, зорайғансың екен», дейді. Бұл қыз егетнің туған опасы болып шықты. Бұл қызны бала шағында пәрилер ұрлап кеткен болған. Қыз бик көп еллар пәри қолында аш пішіріші болып тұрған екен. Бұл пәри патшасының патшалығында гіл қыз заты болған, ер заты бірді болмаған. Қыз інісіне, «Олар сені де өтірірлер, нешлерге екен?» Ойлана тұрғаш, інісіне қатын қыз киімін киіндіріп, егетні пәри падишах сарайына алып қайта. Пәри патшасының бір чулақ вәзирі болар. Бұл вәзир әр күнні қызға 2 қодақ ит кетіріп бере, қыз шул иттен аш пішірі. Қыз қайту білән чулақ вәзир қызға 2 қодақ ит алып келіп бере. Апасы бұл итні пішірім гіне деп тұрғанда, інісі апасы янына келіп, «Туқта, апай, бұл итні мен пішіріп қарим әлі», ди. Итні пішіргәш, чулақ вәзир келіп итні үлшей башлаған. Ит 2 қодақ орынына 3 қодақ болып шыққан. Чулақ вәзир бұл хәлні патшасына барып сөйлей. «Бұл не хәл? Біздің 2 қодақ итібіз 3 қодақ болып шықты лабаса», ди. Патша аңа, «Сен тағы 2 қодақ ит алып бер, сынап қарайық», ди. Чулақ вәзир тағын 2 қодақ ит алып келе. Итні яңадан егет пішірі. Чулақ итні үлшей. Ит 3 қодақ шықты. Шундан соң патшаға шик түшті. Чулақ вәзирні шақырып алды да әйтті. «Ол қыз бізге бик көптәннен берлі аш пішіре тұрған кіші. Аның бұлай артық шығарғаны юқ еді. Ол өзі пішірем екен, әлі аның үшін итні башқа біреу пішірем екен?» деп сұрады. Чулақ вәзир әлігі қыз янына келіп, «Дұрысын әйт, итні кім пішірді?» Қыз айтты, «Сіз мені ұрлап алып келгенде мен еклі едім. Менің бір қыз балам туды. Шул бала өсті, қазір енді аш пішіре башлады», деп жауап берді. Мұны патшаға келіп әйттілер, патшаға шик түшті. «Алайса», деді ол, «бүтін халықны су кірге алып барығыз, бір әдәмді қалмасын», деді. Халық жиылып су құйына башладылар. Хатын патша білән чулақ вәзир егетні білділер. «Бұл егетні нешлетебіз, үтіребізмі?» деді патша чулақ вәзирге. «Мен бұл егетні үтіріні қабыл көрмейм», деді чулақ вәзир. «Біз барыбызда қызлар, біз қартайғаш, бұл дүния кімге қалыр? Ұшатсаң, сені аны хатынлыққа берейік». Егет бик матур була, шуңа күрә хатын патша ризалык бирә. Пәри патша белән тора башлагач, егетнең башына бик зур кайгы төште. Егет алтын су турында уйлый башлады. Уйлануыннан ябыкты, саргайды. Пәри патша моны сизеп, чулақ вәзиргә әйтте. «Минем иремә бер уй төште. Ни өчен кайгыра икән? Син аннан сорап кара әле», диде. Чулақ вәзир егеттен сұрады. «Сен мұнда бик әйбәт жерде қадір-хөрмәттә торасың. Бик ябыктың, нинди кайгың бар синең?» «Мин патшабызга алтын балык тотып бирдем. Патша миңа алтын су алып килергә кушты. Таппасам, ата-анама яхшы булмас», диде егет. Чулақ вәзир барсында хатын патшаға сөйледі. «Ул аны қайдан табыр екен?» деп ойланды хатын патша. «Аны табу бик жеңіл булмас. Шулай да мен булыша алам», диде чулақ вәзир.
Хатын патша шатланды. Күз ачып йомганчы, чулак вәзир бер турсык алтын су алып та килде. Хатын патша суны егеткә бирде. Әдәм затына ышаныч юк. Син китсәң, кире кайтмассың, диде. Ант итәм, кайтырмын, диде егет. Чулак вәзир үзенең җилкәсенә атландырып, егетне үз шәһәренә ұшырып алып китте. Сау булашканда, чулак вәзир егеткә бер кыл бирде. Мин сиңа кирәк булган очракта, менә бу кылны яндырырсың. Мин шундук килеп җитәрмен, диде. Егет рәхмәт сүзләрен әйтеп, өенә таба китте. Аның кайтуын турында падишаһка шундук әйттеләр. Падишаһ егетне үзенә чакыртып алды. «Я, егет, китердеңме алтын суны?» диде. Егет суны алтын балык йөзеп йөргән тазга салды. Балык алтын суда йөзә башлагач, бүлмә тагын да яктырыбрак китте. Патшаның ике вәзире моны күреп көнләштеләр. Булар тагы бер хәйлә кырып, бу егетне бер пәри патшасына алтын канатлы кош алырга җибәрергә булдылар. Бу турыда сөйләшеп патшага әйттеләр. «Я, улым, булдырдың», диде падишаһ. «Ләкин ишеттем мин, бер ерак патшаның өендә алтын канатлы кош бар. Ул бик матур итеп сайрый торган кош икән. Син миңа шуны китереп бир». «Ярар, китерермен», диде егет. Егет өенә кайтты. Атасы-анасы: «Я, балам, падишаһ сине нигә чакырды?» дип сорадылар. «Ул миңа алтын канатлы кошны алып килергә кушты», диде егет. «Эй, балам, син аны ничек табарсың инде? Китерсең дә кире кайтмассың», дип елый башладылар атасы-анасы. «Юк, кайтырмын», диде егет һәм алтын канатлы кошны эзләргә чыгып китте. Егет чулак вәзир биргән кылны кидерде, шул ук мизгелдә чулак вәзир килеп җитте. Ул егетне җилкәсенә утыртып, очыртып алып китте. Бер-ике көннән соң егет тагын күңелсезләнә башлады. Хатын патша моны күргәч, әлеге чулак вәзиргә тагын әйтте. «Минем ирем нигә күңелсезләнә икән?» диде. Чулак вәзир егеттән: «Нигә күңелсезләнәсең?» дип сорады. «Миңа патша, пәри патшасының кулында алтын канатлы кош бар. Шуны табып алып кил», дип әйтте, диде. Чулак вәзир моны патшага әйтте. Хатын патша: «Ул алтын канатлы кош минем апам кулында. Ул апам белән мин әтидән калган малны бүлгәндә ачуланышкан идем. Шул вакыттан башлап без бер-беребезгә йөрешмәскә, күрешмәскә сүз куештык. Кошны аның кулыннан алуы кыен булыр», диде. «Мин аның хәйләсен дә табармын. Кошны да алып кайтырмын. Мин аңа синең сеңлең бер әдәм затка кияүгә чыкты. Ул сине туйга чакыртты дип әйтермен», диде чулак вәзир. Җен патшаның апасы янына барып җиткәч, «Мин бик зур йомыш белән килдем. Синең сеңлең бер әдәм затына кияүгә чыкты. Ул сине туйга чакырды. Син кияүеңә бүләккә алтын канатлы кошыңны алып бар», диде чулак. Шулай диде дә чулак үзе кайтып китте. Кайту белән хатын патша янына барып, апасының туйга киләчәген әйтте. Булар аш-суларны хәзерләделәр, апасы өчен аерым сарайда хәзерләтте хатын патша. Бер заманны апасы килеп төште. Каршы чыгып алдылар. Күрештеләр, елаштылар булар. «Мин сине кияүгә баргансың икән дип ишеттем. Дөресме? Кияүең кайда, өйдәме?» диде апасы. Егетне күрсәтергә дип алып килделәр. Апасы кияү белән күреште, аңа алтын кошны бүләк итте. Чулак вәзир егетне үзенең шәһәренә алып барып куйды. Аңа янә бер кыл бирде. «Мин кирәк булсам,
шушы кылны кийдир, мин шул минутта ук килеп җитәрмен, диде. Егет туган өенә кайтып, ата-анасы белән күреште. Алар бик шатландылар. Егет атасыннан сорады: "Мине патша көтәме?" "Безнең патша үлде. Халык сине көтә", диде атасы. Шуннан халык егетне патша итеп сайлады. Егет патша булгач, үзен азаплаган вәзирләрне урыннарыннан алып, алар урынына яхшы вәзирләр куйды. Әти-әнисен үз янына алды.